Апаларның эшләп торган кулларына күз иярми, Сарсазбагыраш авылы мәдәният йортында госпитальдә ятучы хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегә башладылар. Инде кулланылмаган тегү машиналарында эшкә җиккәннәр. 100гә якын кием әзерләп озатуга ирешәләр. Үзебезнең эштән тыш инде буш вакытта без менә шушы эшне башкарырга тырышабыз. Көненә 15-20 эчке кием тегәбез. Хәзер үзебез кисәбез баштарак. Берсе кисә, икенчесе тегә, өченчеләре әзерне пөхтә итеп үтүкләп тә бара. Тик һәр кайсының уенда бер теләк, изге ният. Исән-сау әйләнеп кайтуларын теләп, Клара Фролова иртәдән кичкә кадәр игелекле эштә. Аның Газиз улы да махсус хәрби операциядә катнаша. Госпитальдә ятучыларга киемнәр тегәргә дигәчтән, без инде бик теләп ризалаштык. Бездән дә ярдәм тисен дип. Ул балаларга ничек тә ярдәм итәсе килә. Төп эшләреннән бушаган арада алар тизрәк тегү машиналары артына утыралар. Тукмалар белән авыл халкы булышлык итә. Махсус хәрби операция игълан ителгәч тә Сарсаз-Баграшлылар берләшеп егетләргә ярдәм итә башлыйлар. Районда беренчеләрдән булып хәйрия концертында алар оештыра. Бу концертны инде без түләүле ясадык. Әзме күпме менә шул авыл халкыннан концертка килеп, концерт караганда түләп кергән менә бу бер сумманы инде җыеп, әйберләр алып, анда махсус хәрби операциясендә катнашучы егетләребезгә посылка салдык. Бердәм булып эшләгән игелекле эшнең нәтиҗәсе дә бар. Изге теләк белән башкаручыларның гамәлләре бары тик мактауга һәм хөрмәткә лаек. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.